Бөтен галәмнәрне юктан бар кылган, адәм балаларын җир йөзенә үзенә генә гыйбадәт кылсыннар өчен дип сынау өчен җибәргән. Безне төрле-төрле фетнәләр белән сынап, иманнарыбызны сынап тикшерүче. Шушы сынауны уңышлы узып, Аллаһ Тәгаләгә тугры булып калган кешеләрне, үзенә тугры булып калган кешеләрне җәннәте белән, ризалыгы белән сөендерүче, юлыннан тайпылганнарны җәһәннәм газабы белән куркытучы, кисәтүче Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә һәр вакытта әйтелеп тора торган хамд сәнәләребез мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңел түрләреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ субханаху ва тааля Кешеләрне бу дөньяда вакытлыча гына яшәткәннән соң кабергә төшерә. Сумма иза шаа аншара сумма аматаху фа акбара аны үле хәлгә кайтарып кабергә төшерер ди Аллаһ субханаху ва тааля. Яшерер. Фа акбара дигән сүз яшерү дигән сүз. Җиргә күмелү генә түгел. Нинди генә юл белән кеше үлсә дә, кабердә санала. Бәлки аның бер нәрсә дә калмагандыр. Бәлки ул баткандыр суга. Бәлки ул янгандыр. Янгында. Бәлки ул сугышта хәбәрсез югалгандыр. Мина белән шартлап, өстенә бомба төшеп, бер нәрсә дә калмаган. Ләкин ул җәмәгать яшерелгән. Аллаһ субханаһу ва тааля фа акбара, мин аны яшердем ди. Һәм соңыннан Аллаһ субханаһу ва тааля мин аны терелтәм ди. Нинди генә хәлдә булмасын. Бер нәрсәсе дә калмаган булса да. Чөнки Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә, сезнең ди элек бер нәрсә дә юк иде ди. Әвәлә язкурул инсану анна халакнаху мин каблу ва лам яку шәй'a. Ул кеше исенә төшермиме? Без аны дөньяга китергенчегә хәтле, булдыргынчыга хәтле Без аны юктан бар кылдык та ди, ул элек бер нәрсә дә түгел иде. Юк. Һәм үлгәннән соң да Аллаһ субханаһу ва тәгалә бөтен кешеләрне терелтеп чыгара. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. Күмелгән, югалган урыннарыннан ди, сур быргысына өрелгәннән соң, алар каберләреннән торырлар да Раббылары каршына килерләр ди. Ләкин җәмәгать кабергә төшәсебез бар. Менә шушы кабергә төшәсебез бар, шушы кабердә җәмәгать сорауласыбыз бар. Госман ибн Аффан радияллаһу анһу кабер янында үксеп елый торган булган. Кабер янында. Аңа, аңа әйтәләр, ни өчен соң син җәннәт турында, җәһәннәм турында сөйләгәндә еламыйсың, кабер янында елыйсың дип. Сорау биргәч, Госман әйтә, радияллаһу анһу, мин Аллаһ илчесеннән ишеттем ди. Ул ахирәткә бара торган баскычларның беренчесе. Ягъни кабер ул беренче. Менә җәмәгать шушы кабердә Аллаһ Тәгалә бөтен кешегә дә сорау бирә. Менә Ибраһим сүрәсе бар, 27 аят. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Юсаббитуллаһу аллазина аману бил каули сабити фил хаяти дунья ва фил ахира". Иманлы кешеләргә Аллаһ Тәгалә таза иттереп әйтә торган сүз белән нык иттереп әйтә торган сүз белән аларны ныгыта ди. Дөньяда вакытта һәм ахирәттә ди. Дөньяда вакытта ныгыта шушындый яхшы сүз белән һәм ахирәттә дә ныгыта ди. Ягъни аларга ярдәм бирә шушы сүзне әйтергә. Пәйгамбәребез әйткән саллаллаһу алейхи вәсәлләм шушы аят хакында бу кабер соравы турында сүз бара. Кабер соравы. Җәмәгать бутарга ярамый. Бар кабер фитнәсе ул сорау. Кайбер кешеләр анардан котыла әлбәттә. Соравыннан да котыла, газабыннан гына түгел. Бар кабер соравы. Үзегез беләсез, өч төрле сорау. Ул үзгәрми ул сорау. Ул беренче класс баласыннан сораган вакытта да ул сорауларны белә һәм җавабын да белә. Әгәр дә инде бер тапкыр әйтсәң, бер ике тапкыр ул исендә калдыра аны. Ләкин җәмәгать ул сорауларга җавап бирү кот чыккыч мәшәкатьле, бөтен кеше дә җавап бирә алмый. Җиңел булса да ул сораулар һәм җаваплар җиңел булса да. Бар җәмәгать газап. Кабер газабы, кабер нигъмәтләре бар. Әйткәнемчә, кабер турында, чокыр турында гына сүз бармый монда. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм намазның артында сәлам бирер алдыннан сыенган Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итеп, кабер газабыннан, дүрт әйбердән сыенган. Җәһәннәм азабыннан, кабер газабыннан, яшәү һәм үлем фитнәсеннән, сынауларыннан һәм Дәҗҗалның фитнәсеннән. Шуларның берсе җәмәгать кабер сорауларыннан, кабер газабыннан сыенган. Өммәтен өйрәткән җәмәгать, хәтта үзенә кабер сораулары да, кабер газабы булмаса да ул сыенган. Чөнки пәйгамбәрләр алар имин. Кабер соравыннан да һәм газабыннан да. Алар имин. Алар котылган. Җәмәгать сорау булачак һәм булачак газап яки кабер рәхәтлеге. Гайшә радиаллаһу анһа хәбәр итә. Минем янымда ди яһүд хатыны кергән иде ди. Яһүд хатыны кергән йомыш белән. Гайшә радиаллаһу анһа анарга булыша торган булган. Һәм шушы хатын Гайшәдән яхшылыкны күргән саен, Гайшә анарга ярдәм иткән саен әйтә торган булган. Аллаһ Тәгалә сине кабер газабыннан сакласын дип. Яһүдләр инде белгән ул әйбернең булганын. Шул вакытта ди пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм килеп керде ди минем янга ди. Минем янымда яһүд хатыны ди. Шул вакытта ул миңа әйтте ди. Имам Әт-Тирмизи китерә сахих хадистә. Эй Аиша, Син беләсеңме, сез кабердә сорау алыначаксыз дип әйтте ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм шушы вакытта калтырап куйды ди, куркып куйды ди һәм әйтте ди: Яһүдләр соралачак дип әйтте ди. Яһүдләр. Һәм шуннан соң берничә көн узгач ди, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм чыга халыкка киемгә чорналып һәм күзләре инде үзгәргән була һәм әйтә Гайшә радиаллаһу анһага син беләсеңме ди, миңа ди вахи килде ди, вахи. Сез соралачаксыз каберегездә дип. Инде Аллаһ Тәгалә аңа вахи җибәрә, әйтә, соралачаксыз каберегездә ди. Әле пәйгамбәребез бит әйткән иде, яһүдләр сорала дип, яһүдләргә фитнә була дип. Ләкин юк җәмәгать, бөтенесенә дә була фитнә. Шушы сорау. Раббың кем? Динең нинди дин? Һәм сиңа динеңне өйрәтергә нинди кеше килде? Динеңне кемнән өйрәндең? Әтиеңнән дә түгел, бабаңнан да түгел, хәзрәтләрдән дә түгел, мөфтиләрдән дә түгел. Кемнән өйрәндең динеңне? Дигән сорау. Нинди кеше килде сезгә динне өйрәтергә? Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям. Әгәр дә шушылай дип әйттең икән, җәмәгать, сорау бирдең, Аллаһ Тәгалә сине ныгытты. Сүз белән ныклы, таза сүз белән ныгытты һәм бу җәмәгать бу кешегә Фәрештәләр Накир һәм Мункар фәрештәләр сорау бирә бит инде. Һәм шушы вакытта аңа күрсәтәләр җәмәгать җәннәттәге урынын һәм җәһәннәмдәге урынын. Кара җәһәннәмдәге урыныңны дип әйтәләр. Бу синең өчен әзерләнгән иде, дөрес иттереп җавап бирдең. Менә Аллаһ Тәгалә алмаштырды сиңа җәннәттәге урыны, урын белә дип әйтеп күрсәтәләр. Аның исе керә җәмәгать һәм күренә анарга күрсәтәләр үзенең урынын. Пәйгамбәребез әйтә, берегез дә ди җәннәттәге һәм җәһәннәмдәге урынын күрмичә калмас ди. Яки аның ята торган җире, кабере, яки җәннәт бакчаларыннан булган бер бакча булыр, яки җәһәннәм чокырларыннан булган бер чокыр булыр, дип пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейһи ва Һәм менә шушы Сораулардан, җәмәгать, сахих булган яки хәсән дәрәҗәсендә булган хадисләргә нигезләнеп, галимнәр әйтәләр, кайбер кешеләр кабернең сорауларын күрмиләр дип бөтенләй. Чөнки беренчесе шуларның җәмәгать пәйгамбәрләр. Аллаһ Тәгаләнең иң сөекле кешеләре, иң сөекле бәндәләре. Чөнки пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи вәсәләм Гайшәгә, миңа вахи кылынды, сезгә кабер фитнәсе булачак, безгә димәгән, сезгә дигән. Чөнки җәмәгать билгеле фәрештәләр килеп пәйгамбәребезгә сорау бирә алмыйлар бит инде. Сиңа нинди кеше килде динеңне өйрәтергә дип. Чөнки ул үзе җәмәгать пәйгамбәр, ул үзе килде. Пәйгамбәрләр кабернең фитнәсеннән котыла. Ләкин пәйгамбәребезнең кыла торган догасы, Раббым, кабер газабыннан сыенам дип әйтеп, ул җәмәгать үзенең өммәтенә өйрәткән шушы доганың кирәклеген, намаз арты саен сәлам бирер алдыннан кылу. Һәм икенчесе җәмәгать, икенче кешеләр, икенче кеше, икенче төркем, болар шаһитлар. Аллаһ юлында, җәмәгать, бутарга ярамый. Аллаһ юлында, Аллаһ Тәгаләнең дине өчен көрәшеп сугыш кырында үлгән мөселманнар Аллаһның дине өчен. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә бер сахаба сорау бирә: "Эй Аллаһ илчесе, Менә син әйттең, мөселманнар каберләрендә фетнәлә, фетнә күрәләр, ягъни сорау бирелә аларга шаһитлардан кала дип. Ни өчен шулай дигән сорау бирәләр? Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, сугыш кырында ди аларның баш очларында кылычның ялтыравы инде җитте алар өчен ди. Ягъни фитнә булмый бит Анардан да зуррак фитнә юк алар өчен ди. Чөнки аларның беренче тамган каннары белән бөтен гөнаһлары гафу ителә. Үзенең гаиләсендәге үзенең туганнары арасыннан 70 кешегә шәфәгать кыла. 70 кешегә шәфәгать кыла җәмәгать шаһит. Башына тач кигерелә, тач, корона. Кабер газабы юк. Кабер соравы да юк, нинди газап. Аллаһ Тәгалә әйтә бөтенләй, аларны үлгәннәр дип әйтмәгез ди. Бу булды җәмәгать икенче. Шуңа күрә Кайбер кеше сорарга мөмкин, ә пәйгамбәрләргә сорау булмас ди, нинди дәлилең бар? Дәлил юк. Җәмәгать, шаһитларга сорау булмаганына пәйгамбәрләргә нинди сорау булсын? Кайсылары беренче дәрәҗәдә? Әлбәттә, пәйгамбәрләр. Җәмәгать беренчесе һәм икенчесе турында белдек, кабер соравы булмый аларга. Өченче кеше мурабит дип атала. Мурабит ул җәмәгать сакта тора торган, каравыл, каравылда тора торган кеше. Фи сәбилилләһ, ансы да җәмәгать, Аллаһ юлында дошманнан саклар өчен, мәсәлән, әйтик, чик сакчысы. Ул тора, йокламый. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, аның ди бер көн сакта торуы ди, бер ай буе ураза тотудан һәм бер ай буе төнге намаз укудан хәерлерәк ди. Һәм аның ди үлгәннән соң ди кылган гамәле бер туктаусыз артып тора һәм үзенә бара ди. Сакта торып үлгән кешенең, сакта торган вакытта үлгән кеше. Сакта тора һәм шул вакытта үлеп китә. Һәм бу кешегә ди кабер соравы булмас, ди пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Кабер соравыннан имин булыр ди. Җәмәгать бу да инде шәһид шикелле. Ләкин моны шушы вакытта ул үлсә, яки үтерсәләр, атып үтерсәләр, яки беренче үл, ягъни үзе үлеп китсә шул вакытында, сакта торган вакытта, мурабит. Бу кеше кабер соравыннан котыла дип пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Җәмәгать, әҗрен савабын карагыз, җәмәгать. Бер көн сакта торуы, йокламыйча, ил, дәүләт, мөселманнар иминлектә булсыннар өчен сакта торган кеше. Бер ай буе ураза тотудан һәм бер ай буе кыямдан төнге намаз укудан хәерлерәк ди аның ди. Әҗер савабы. Һәм әле үлгәннән соң аның кылган гамәленең әҗере гел артып тора һәм үзенә барып тора. Ә бөтен кешенең җәмәгать туктала, әҗере бетте үлгәннән соң. Ә моның барып тора. Бу җәмәгать шулай дәлил Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләмнең килгән хадис, хадисе буенча, сахих хадис буенча. Дүртенче җәмәгать бу хадисне әлбәттә кайбер галимнәр зәгыйф дип әйтәләр. Ләкин кайбер галимнәр әйтәләр, Хәсән дәрәҗәсендә, яхшы хадис, ягъни чылбыры яхшы дип. Җомга көнне үлгән, җомга көнне, җомга кичендә яки җомга көнендә үлгән кешегә сорау булмый ди пәйгамбәребез әйтә. Тирмизи, имам Әт-Тирмизи китерә үзенең хадисләр җыентыгында. Беләбез, җәмәгать, иң хәерле көн ул җомга көне. Әлбәттә, шушы кеше Аллаһыны берләүче, аның үзенә гыйбадәт кылучы, гыйбадәттә булган кеше, әгәр дә җәмәгать шушы үлеп китсә, өметләнәбез, Аллаһ субханаһу ва тәгалә аны кабер соравыннан имин кыла дип. Ләкин гарантия биреп әйтмибез, чөнки кайбер кайбер галимнәр әйтәләр бу хадис заиф дип. Ләкин кайбер галимнәр әйтәләр хәсән. Хәсән дәрәҗәсенә күтәрәләр, ягъни бик күп төрле юллар белән килә шушы хадис һәм ягъни нәзек кенә җепләр әгәр бергә җыелсалар бит инде алар җәмәгать тазара аннарысы. Ягъни җеп таза була, ягъни тотып торырлык була, өзелми торган. Шуңа күрә өметләнәбез, җомга көнендә Аллаһ юлында булган, Аллаһка ширк кылмый торган кеше әгәр үлеп китсә, җомга кичендә көнендә Аллаһ Тәгаләнең кабер газабыннан имин кылар дип. Кабер соравыннан имин кылыр дип. Һәм җәмәгать инде бишенчесе, ансы инде барыбыз да беләбез, ирешү яшенә җиткәнчегә хәтле. Ирешү яше балик. Совершеннолетний ул җәмәгать 18 түгел. Ул 18 түгел. Ир балаларының балик булу вакыты бар, кыз балаларының балик була торган вакыты бар. Менә шу 11-12 яшькә кадәр әгәр дә җәмәгать балик булганчыга хәтле балалар үлсәләр, Мөселманның баласымы ул, яки мушрикләрнең баласымы? Балик булганчыга хәтле әгәр дә үлеп китсәләр, аларга кабер соравы булмый. Пәйгамбәребездән сорыйлар: "Ва ауладул мушрикин?" Мушрикләрнең балалары дамы? дип сорагач, "Ва ауладул мушрикин?" Мушрикләрнең, язычникларның балалары да. Ирешү яшенә хәтле үлеп китсәләр, аларга сорау булмый, җәмәгать. Ләкин бөтен кешегә дә җәмәгать калганнарына барысына да сорау булачак. Без шушы сорауларга җәмәгать җавап бирергә әзерме, юкмы Аллаһ Тәгаләдән шуңа күрә сорыйбыз. Я Раббыбыз Аллаһ, безгә нык таза булырга, тел ачкычлары биреп, Раббым, дөньяда вакытта, исән вакытларыбызда үзеңә тугры булып калырга ярдәм бир дә, һәм ахирәттә дә, Раббым Аллаһ, шушы фәрештәләр шушы сорауларны биргән вакытта, Раббым Аллаһ, аңа гыйбадәт кылдым. Динем ислам, шушы ислам динен тоттым һәм пәйгамбәрем Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмнән динемне өйрәндем дип әйтеп, Ла илаһа иллаллаһ Мухаммадур Расулуллаһ дип әйтә алсаң, ягъни Аллаһ Тәгалә сиңа ярдәм биргән була. Нык иттереп җавап биргән буласың фәрештәләр каршында. Аллаһ Тәгалә әйтә, ярдәм бирәм ди шушы кешеләргә ди. Әгәр дә алар миңа тугры булсалар ди. Ва юдиллуллаһу залимин. Ләкин Аллаһ Тәгалә шушы ук 27-нче аятта Ибраһим сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә, ләкин залимнарны Аллаһ Тәгалә адаштырам ди. Нәрсәдән адаштырам? Шушы сүзләрне әйтүдән, җавап бирүдән, шушы сүзгә тугры булудан, нәфесләренә ияреп, Аллаһ юлын ташлап, пәйгамбәребезнең сөннәтен ташлап, үзләренең нәфесләренә ияргәннәрне мин адаштырам, ди Аллаһ Тәгалә. Шуңа күрә җәмәгать, әгәр дә без Аллаһ Тәгаләгә тугрылыгыбызны саклый торган булсак, һәм пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә тугрылыгыбызны саклый торган булсак, аның сүзеннән чыкмый торган булсак, Аллаһ Тәгалә шушы кешеләргә вәгъдә биреп әйтә, мин аларга ди тел ачкычлары бирермен шушы сорауларны узган вакытта ди. Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә дөньяларыбызны, гомерләребезне изгелектә Аллаһ Тәгалә үзенең ризалыгы өчен уздыруларны насыйп кылса иде. Һәм ахыргы сулышларыбызда да нык булган, төпле булган шушы сүзләрне ла илаһа иллаллаһ Мухаммадур Расулуллаһ дигән кәлимәи таййибә яхшы сүзләрне әйтеп, Аннары соң каберләребездә Нәкир һәм Мункәр фәрештәләре сорау биргән вакытларда таза иттереп, нык иттереп, шушы сорауларга төпле җавапларны биргәннән соң, җәннәттәге урыннарыбызны күреп, шатланып ятучылар җөмләсеннән кылса иде Аллаһ Субханаһу ва Тааля барыбызны да. Кыямәт көннәрендә каберләр ярылып, терелеп чыккан вакытларыбызда Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең шәфәгатенә ирештереп, үзенең киң рәхмәте белән Фирдәвес җәннәтләрендә Аллаһ субханаһу ва тааля очрашуларны насыйп кылса иде. Акулу каули һаза ва астагфируллаһа ва лакум.